Гайнетдин Галимбек улы Мөхәммәдиев 1940 елның 5 августында Питрәч районының Татар Казысы авылында туа. Кама дәүләт физик культура институтын тамамлаган. Милли төрләр буенча РСФСРның спорт остасы, Татарстанның атказанган физик культура хезмәткәре, милли көрәш буенча Татарстан Республикасының атказанган тренеры. 1970 еллар ахырыннан 2001 елга кадәр милли көрәш буенча Татарстан җыелма командасы баш тренеры. Кечкенә чагында ул учучы булырга хыяллана. Иң биек таудан чаңгы шуа, иң биек агачка менә, иң авыр йөкне күтәрә. Тик зур сынау хыялларга нукта куя. Кызамык авыруы күзләренә зыян сала. 1 ел диярлек дөм сукыр кала. Учучы булу хыялы чынга ашмаса да, көрәш дөньясында шактый биеккә күтәрелә ул. Мин үземнең туганым белән, алар 4 бала ятим калдылар. Галибек Абдрахман, хәзерге вакытта ул подполковник, чемпион союзы среди милиция, самбо буенча спорт мастеры. Аның белән көне-төне университетта көрәшәдек без. Шулай мин көрәштә 17 яшымда шул шутавында мин 2нче батыр калдым. 2нче елны килеп мин анда 1нче урын алдым. Уртача буйлы, ябык гәүдәле Гайнетдин абыйдагы егәргә шак каткыч. Уйлап кына карагыз, ул 67 килограмм авырлыгы белән 80, 90, 100 һәм аннан да артык үлчәүдәге пәһлеваннарны йыга. Инде киләчәккә юллар ачык кебек күренә. Тик язмыш үз борылышын ала. Паспорт алу максаты белән 1961 елда Архангельскига урман кисәргә китә ул. Тик аны ревматизм аяктан йыга. 21 яшьлек егет авылына кайтып йыгыла. 2 елдан соң Казанга килә, балта остасы булып органик синтез заводына эшкә урнаша. Буннары авыртуына чыдарлык булмый. Хәрәкәт кирәклеген яхшы аңлый. Көрәшкә кире кайтырга дигән фикергә килә. Беркем дә алырга теләми. Бары үзәк стадионда тренер булып эшләүче Әсхәт Шәйхетдинов кына аны кире бормый, кабул итә. Ул миңа беренче сүз әйтте. Улам курыкмыйсыңмы? Беркемдән курыкмыйм. Шулай дөрес ди, Александр Матросов ди, амбулаторияны каплый ди. Вәт аның сүзе миңа кирип калды булыр бина. Мин бернинди авыр бистанда курыкмадым бит. Бер җыгылам дип уйламам да утырды. Шулай ул мине аякка бастырды. Гайнетдин Мөхәммәдиев 1 ел эчендә шәһәр беренчелегендә призлы урынна, аннары Татарстан чемпионы исемен ала. РСФСР чемпионатыннан да медаль белән кайта. Соңрак үзендә тренерлык сәләте дә ачыла башлый. Остаз буларак та Гайнетдин Мөхәммәдиевның уңышлары искиткеч. Күз алдыгызга гына китерегез. Аның җитәкчелегендә шөгыльләнгән 30дан артык ир-егет Татарстан, Россия чемпионнары. 68-е милли төр буенча РСФСРның спорт остасы исеменә лаек була. Мин беркемне дә кире бормадым ди ул. Укучыларны кабул итү буенча үз алымнары була Гайнетдин абыйның. Дәлил шуңа китенде югары күтәрелде. Бер укучым әйтә, санап тордым ди, сиңа 42 яшь иде. 20-дән артык бросок ясаптым ди, үзем аттырам. Вакытны. Татарчаны белми, самыны белә. Мен шундый ул бик югары күтәрелде. Россия нотты. Асагат факыр дип 120 кило. Анда көрәшеп кушалдым. Кемгә көрәшәм? Минем белән мисәдә. Көчле инде. Мин әсәрне туттым, аштыга салдым. Менә сиңа ди, кичкә генә шаның син әйтәм. 2 елдан чемпион Россия басың. Бунда 2 елдан авыр веслар арасында чемпион булды. Укучылары рәхмәтле. 2000 елда тренерларына 60 яшь тулган көне Гайнетдин Мөхәммәдиевның туган авылында аның исемендәге татарча көрәш бәйгесен үткәрәләр. Гайнетдин Мөхәммәдиевка бүләккә АК машинасын тапшыралар. Көрәшчеләр Гайнетдин абыйны көрәшнең компьютеры дип йөртәләр. Чөнки кайсы ярышта, кайсы көрәшченең кем белән көрәшкәнен әйтә дә бирә. Хәзер дә көрәшчеләр арасында 80дә дип тормый. Бүген дә көрәшер идем әле ди ул. Шпагатка да төшә, гер гантельләр белән дә дус. Һәм тагын бер кызык шөгыле бар. Кадак үрә. Әйе, ялгыш ишетмәдегез. Бармаклар өчен менә дигән күнегү ди ул.
Шушы чыгарылышны әзерләгән вакытта Гайнетдин абый белән 2 сәгать эчендә кайда гына булмадык без. Хәтта филармониягә барып җиттек. Тальяндә уйныйсы килә ди, үзенеке ватылган. Тормышта, келәмдә, көчлеләр өчен.